Bilim biliyor bugün Күрсәтә. tasvirli. Менә кире студент бирә үзенең аттестатларын, мәктәп аттестатын, аттестатын. Мин карыйм, әдәбияттан 5, тарихтан 5, мәктәптән биреп чыгарганнар. Минем бит инде алардан физика, математикадан сорау бирмим. Мин каллау көмдә, мин аларга шул әдәбият буенча сорау бирәм. Татарның тарихы буенча бераз сораулар бирәм. Шаккаткыч, әле беләләр, хәзер шаккаткыч. Тукай Муса Җәлил бик каты, бик акылларын бераз такташны әйтәләр. Буйсынсынлар шулаймы? Налевой вариант. Мин имтиханда кытырып утыра башлыйм инде. Кызасыз инде. Кызасың, эштән кайныйсың инде, аны балаларга кычкырып булмый бит инде. Мәктәп бирә аларга бишләп куеп. Димәк алар нәрсә, бинаны нитеп кенә нәрсә каушаган дип кенә әйтмим. Каушап калган дип. Мин аны вәдәчи сораулар бирә башлыйм. Әдәбият буенча менә бу әсәрне укыганга юк. Теге әсәрне белмиләр. Әдәбиятны белмиләр, язучыларны белмиләр, тарихны инде. Бигрәк тә бераз тарихны белмәүләре ни мәсьәлә. Гаҗәп түгел инде, чөнки хәзер дөнья башкача, геройлар башкача, әйтик менә. Кайбер вакытта мин теге сырым комсомолистлар сугыш вакытында белмиләр нәрсә икәнлеген. Алар